Tan Respublikaсын котлыйм 100 yıllık юбилейі белән. Яңадан яңа үсеш уңышлар, ихлас теләк Себер иленнән. Татар яшәп килгән ничә гасыр давылларга башын иймәгән, милли үсешнең төрле чорында авырлыклардан чигенмәгән. Олы байрам бу татар халкына, шау-гөр килә Казан каласы. Her çak яшик бергә, бер милләттә, без бит горур татар баласы. Бөтен синең данлы тарихыңнан һәркем сүнмәс нурлар һәм үрнәк аласы. Балкып яшә бу дөньяда Казан, татар дөньясының баш каласы. Милләтебезгә телим бер тәмлек, татарга руслашмаска, гореф-гадәтләрен, динен саклап, үз телен ташламаска. Мин дә картымның сүзләренә кушылам. Татарстанның зур юбилее белән котлыйм. Мин Тубыл шәһәрендәге Яшьлеккә сәяхәт ансамбленең әгъзасы. Менә ансамбль исеменнән мин дә шулай ук котлап Татарстанга уңышлар, Татарстан шулай да Россиянең бик алдынгы республикасы һәм шулай ук алдагы көннәрдә дә сезгә зур уңышлар телим.